Әнем. Hayırlı da kızım. Әти киттемен инде? Elle koşan indi. Әни, білесіңме мен кеше кімні ұшыраттым? Кімні? Теге, мені құтқарған егітні. Әни, мен шундый бақытлы. Әйтіп бітіре алмайм. Яким инде біздің сірлі егітібіз? Исеме аның Фәрид. Матур исем, әйеме? Мен инде китаптан ол исемнең мәгънәсен дә оқып белдем. Тиңдәшсез бердән-бер үзенә айырым дигәнне аңлата. Юка түгелдер. Әни, мин аны яратам бугай. Кішіні бір күріде яратам деп әйтіп булам екен. Беренчедән бер түгел, ике. Икенчедән бер күрүдә гашык булдым дигәнең бер дә ишеткәнең юкмы ни синең? Бар да инде. Тик бит ул җырларда гына, шигырьләрдә генә әйтелә. Аннары кызым, яратам дип әйтергә җитәрәк түгелме соң сиңа? Әни, Джульеттага ничә яшь булган? 13, ә миңа инде 17. Була гына әле. Әни, ул шундый акыллы, шундый күп белә, көрәш белән дә шөгыльләнә, атта да йөри. Мине дә ипподромга чакырды. Андый акыллы егетләр бармы ни соң хәзерге заманда? Бар, әнием, бар. Безгә калдырганнар. Чиләгенә күрә капкачы дигәннәрдер. Акыллы кызга акылсыз булмас инде. Бер акыллыга, бер акылсызны да бирермен дигәннәр. Юк, әни, юк. Шулай дип әйтәләрме инде? Әни, мәктәптән соң без аның белән бүген очрашабыз. Соңга калсам, борчылмассыз. Тагын уку кайгысы бетте. Институтка кергәндә мәхәббәт турында сөйләп керсең инде. Мәхәббәт турында җырлап керермен мин анда. Мин сине яратам. Тагын ялан аяк, ки хәзер үк аяңа, кызым. Мин сине яратам, яратам, яратам. Мин сине барбер үземә каратам. Мин сине яратам, яратам, яратам. Мин сине барбер үземә каратам. Улыңның телендә кызлар да кызлар. Ниндидер кыз белән танышкан. Шуны сөйли дә шуны сөйли. Кызлар белән танышкач әйбәт иш инде. Аны бит нинди кыз икәнлеген белергә кирәк. Кунакка чакыр, тәмле әйберләр пешер, шунда танышырбыз да, белешербез дә. Хәзер менә теләсә кемне өйгә кертеп кунак итәм ди. Бетмәс андый кызлар. Телендә шул кыз гына булса, димәк, андый түгел. Моңарчы кызлар турында сөйләми иде бит әле. Син ата кеше. Менә шул кыз турында сораш, белеш. Кем кызы? Безнең гаиләгә туры киләме, юкмы? Шуны гына белешәсем калды. Башка эшем юк бит минем. Яра киттем. Син тысы сүзләрен тыңлап, эшкә соңга калам инде. Үзең син тозсыз. Ярар, әйдә бар. Юк инде. Бердән бер улымны теләсә кем белән йөртмәм. Зәйнәп, ни хәлләрдә син? Кара әле, сөйләшәсе бар иде. Кичә Зөлфия апай булган. Белә алдыңмы? Шул ипподромда очрашкан егет белән йөргәннәр. Төнне буемы? Бик акыллы, әйбәт егет ди. Башын җыярлык дәрәҗәдә гашык булган. Шулай гашык булып була микәнни? Ә синең гашык булганың юк идеме ни? Онытылган инде. Бәлки булгандыр да. Ах, шулаймы ни? Онытылганмы ни? Ә менә минеке бер дә онытылмаган. Мин сине хәзер дә бик яратам. Мин дә сине бик яратам. Сүзгә каршы сүз булсын дип кенә әйтәсең син моны? Ярар инде, ярар. Һәрбер сүзгә бәйләнмә. Нәрсә?
Әти сән исі кімнер екен соң? Кімнің? Теге, біздің Ромеоның? Фәрит исемле ул. Кызын кияүгә чыгарга җыенмый иш. Шул хәтле әтиәнисен сорап утырасың. Алдан біліп тұрырға керек. Нәселін, туған томашаларын. Нәрсә белән шөгыльләнәләр? Безгә тиңме? Ай-хай, хәтәр кода буласың икән син. Нәкъ элеккеге байлар шикелле кыйланып утырасың. Элек байлар бик дөрес эшләгән. 7 буңа кадәр тикшергәннәр. Шуңа күрә авыру балалар да тумаган, аерылулар да булмаган. Мин сине хәзер әтием белән таныштырам. Әти таныш бул, бу Фәрит. Без аның белән таныш инде. Әти җибәр кулыңны. Тиз утыр машинага. Ни булды аңламыйм. Аңлатырмын мин сиңа. Тиз утыр машинага. Синең минем кыз янымда. Изең дә булмасын. Аңладыңмы? Юк, мин бер нәрсә дә аңламадым. Аңламасаң икенче төрле аңлатырмын. Әгәр дә сине тагын аның янына күрсәм, үзең явып кәләм алаяктыгы. Мин изләшмәм. Ник, әтиңдә кайттымы ник? Шамил нәрсә булды? Әнә, кызымнан сыра. Нишисез соң сез? Кызымнан сыра, иленнән сыра? Бәлки берәр нәрсә аңлатырсыз, Нәрсә булсын? Әнә, кызым наркоманнар белән очраша башлаган. Ник син белмәгән кеше турында шундый сүзләр сөйлисең? Син бит аны белмисең. Үз күзләремә ышанмыйммы синең сүзләреңәме? Наркоманнар өчен үстергән кыз юк монда. Ул наркоман түгел, аңлыйсыңмы? Ул бик яхшы егет. Син мин аның алдында кимсеттең, шуны аңлыйсыңмы? Мин сине моның өчен бер кайчан да гафу итмәячәкмен. Моннан соң ул минем белән очрашмаячак та. Мин аны үзем синең яныңа якында китермәячәкмен. Ой, Шамил, син шундый усалда була беләсеңме? Усалландырсалар. Мин ул малайны тукталышта бер карчыкны талаган өчен милиция тотканда күрдем. Иптәше качканда чак кына минем көпчәк астына кермәде. Бу шул малай белән авызга авыз куеп кеше арасында басып тора. Мин нишләргә тиешмен соң? Нинди егет турында сөйлисез сез? Фәритме? Нинди Фәрит? Каян белим мин аның исемен? Шул менә. Башта аның исемен белергә иде. Зөлфия сөйләгән егет булса, ул аңа бер дә ошамаган. Булды җитте. Бер кая чыгу юк. Мәктәпкә илтеп куябыз, алып кайтабыз. Тапканнар. Бу башыннан егетләр белән йөрү. Алло, Сәрия, безгә кіріп шығады, яме? Яме. Қызым, әтең сені шыратқанда сен Фәрит белән идең соң? Ник соң уланы бір қаршықны толаганда милиция эләктіріп алды дей?
Әни, Фәрит аңды егет түгел бит ул. Япа. Фәрит шундай әйбәт егет ул. Сез нәрсә? Андый начар булса, Зөлфияны теге хулиганнардан коткарыр идеме? Әйе шул. Нәрсә әйтергә дә белгән юк инде. Әтиң ялгышты микән? Бер нәрсә белмичә, сорамыйча, ташланалармы инде шул кешегә? Ул бит аңа әллә нәрсәләр әйтеп бетерде. Я, кызым, тынычлан. Шушы хәлләрне әйтеп Фәрит белән сөйләшергә кирәк. Ул минем белән бүтән бер кайчан да сөйләшмәячәк. Бәлки аңа шалтыратыргадыр? Юк. Мондый җитди мәсьәләне телефоннан хәл итәргә ярамый. Әтиң белән очрашып сөйләшергә кирәк. Юк. Мин әтием белән үзем дә сөйләшмәячәкмен. Кызым, әтиң гаепле булса, ул гафу үтенер. Тик син алай дип әйтергә тиеш түгелсең. Алай ярамый, кызым. Нәрсә инде Наил? Әллә кайсанны белмисеңме? Шамил Усманов урамы буенча барабыз да, Восход урамына чыгабыз. Сез безнең каршыга килерсез. Шунда очрашырбыз да. Аңладыңмы? Ярар аңласаң. Пока. О, Зөлфия, әйдә. Әйдә, Фәриткә шалтыратабыз. Юк, мин аңа шалтыратырга куркам. Нәрсә дип әйтим соң мин аңа? Бу хәлләрдән соң ул минем белән гомердә дә очрашмаячак. Очрашмый кая китсен? Юк. Ул миңа да, әтигә дә бик нык үпкәләгәндер. Уртага салып сөйләшерсез дә, аңлашырсыз. Карале, чынлап та әти уйлаган кеше булып чыкса. Моның булуы мөмкин түгел. Юк, син нәрсә? Шул кадәр ышанасыңмы аңа? Син бит аны бик аз беләсең. Ишек инде кеше шулай ике йөзле була алсын. Бер төрле сөйләп, икенче төрле эшләсен. Алай булса минем бит дөньяга бөтенләй ышанычым бетә. Сез бигрәк олылыша сөйләшә башладыгыз әле, Зөлфия туташ. Бу араларда мин үземне озак яшәп арыган кеше итеп тоя башладым. Сөйләп тә карыйсың инде. Зөлфияның әтisi мине кем белән бутады икән? Башыма да сыймый. Бер карчыкны талаганын күрдем дип әйтәлек. Фәрит, нинди карчыклар тала бирәсең син? Нәрсә, әтиңнең байлыгы гына җитми башлаганмы ни? Инде хәзер көрәшче башың белән карчыклар тала бирәсең инде син. Нәрсә? Аңлашылды. Нәрсә аңлашылды? Аңлашылды. Барысы да аңлашылды, Наил. Киресенчә мин ул әбине коткардым әле. Карактан аңа сумкасын алып бирдем. Син генә инде бүтән кешелекне бәладән коткаручы. Коткара, менә үзең шул капканга килеп эләктең. Менә ул капканнан инде сине кем коткарамсың инде? Син коткарырсың. Ничек итеп? Үзең уйлап тап. Син бит безнең шаяннар һәм тапкырлар мәҗлесендә. Әллә коткармас дисеңме? Коткарасың, коткарасың. Шулай булгач. Булай булгач миңа хәзер Зөлфияны эзләп табып, барсын да аңлатырга кирәк. Югыйсә ул мине карак дип уйлар. Шуңа күрә шалтыратмый да инде ул миңа. Телефонын да алмый. Ага. Ярар. Фәрит, Китәле. йомдым күзеңне. Нигә? Йөз бул, йомдым күзеңне. Ярар, имам. Ахалай. Бахалай. Күзеңне аш, давай. Я ачтым шуннан. Сен күзеңне ачыбрак кара. Зөлфия? Фәрит, Сиңа хәзер барсын да аңлатам. мин дә сиңа хәзер барсын да аңлатам. Галамне
Шамил. Білмеше, нетмеше, кішіге ташланасың. Ярар, ғайып менде. Нишлеймсің? Шынлап та, ашықламыша артығын айтып ташладым бұғай. Дүния тар дейлер, дұрыс енді. Жоқ, шындай зор шәһәрдә миңа очратуларны әйтәлесең, ә? Не işimiz енді қазір? Білмейм. Ярар. Әгәр дә ул булмаса, мин аннан гафу үтенермен. Олы башымны кичитеп булса да үтенермен. Ә Зөлфия белән нишләргә? Ул мине гафу итәрме? Аның бит характеры, үзең беләсең. Шул менә. Әйдә кил, сине дә утыртам. Юк, мен куркам. Нәрсәсеннән куркасың аның? Карау нинди әйбәт, матур, тыңлаучан. Улым, ни хәл? Сәлам, әни. Нишләп йөрисең монда? Сине күрергә килдем, улым. Исәнмесез? Исәнмесез. Сау кыз. Таныш бул, әни. Бу Зөлфия. Мин сиңа турында сөйләгән идем инде. Зөлфия таныш бул, минем әнием. Алсу. Шушымы инде ул Зөлфия? Ә без аның белән таныш. Таныш? Мин аның әтисен, әнисен, хәтта дәвәтисен дә беләм. Тик алар гына мине белмәгәнгә сабыштылар. Я, Дилбәр кызым инде син. Сез инде бу сорауны миңа икенче тапкыр бирәсез. Һәм мин сезгә икенче тапкыр юк, минем әнием Лилия исемле дип җавап бирәм. Бәлки синең икенче әниең Лилия исемледер. Беренчесе Дилбәрдер. Минем өчен, безнең өчен бу бик мөһим. Яни, нигә син кешене аптыратасың? Әлегә дәшми тор. Кешенең бер генә әнисе буладыр. Бәлки мин синең авырткан җиреңә кагыламдыр. Гафу ит. Тик мин моны белергә тиешмен. Яни, нигә кирәк сиңа булар? Кирәк булмаса сорамас идем. Мин белмим. Зөлфия! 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 Сез миндән нәрсәдер яшерәсез дип уйлаган идем аны. Нәкъ шулай булып чыкты да. Кем минем әнием? Әйтегез, кем минем әнием? Алар өйләнешергә җыенмыйдыр бит. Кем белгән аларны? Юк, нишләп сезнең яшьлек хаталарыгыз өчен без җавап бирергә тиеш? Без Зөлфия белән бер-беребезне яратабыз. Авыз тутырып безнең алда яратам дип утырмайчы баскан. Анда яраткан кызларың миллион булыр әле. Юк, булмас. Сез нигә проблема ясыйсыз, ә? Әтей, гафу ит әлбәттә. Ләкин Зөлфия синең кызың түгелдер бит. Син нәрсә инде? Аллаһка шөкер. Алайса монда хәзер бетмәс, тикәнмәс санты барыбер башланыр иде. Шул гына җитмәгән иде. Син шулай булгач. Нигә борчыласың, әни? Әтиңнең яраткан кызының килен ите алмый бит инде мин. Син кайчан булган хәлләр бит инде бу? Кайчан гына булмасын. Юк, мәңге ризалыгым юк. Минем тормышымны җимәргәнең җитмәгән. Инде улны да бәхетсез итмәкче буласың. Мин моны куймам. Эх, син бәхетсезме? Ни булайса минем белән торасың соң? Китәргә кирәк. Ә син белмисең алайса.
Ул безне ятим итмәс өчен. Нигә? Нигә миңа дөресен әйтмәдегез? Дөресен әйтсәк, сиңа җиңел булыр иде менә кызым. Ялган булмас иде. Барысына да мин гаепле. Әнинең ягыннан менә шундый, Кайсы әни ягыннан? Лилиянең ягыннан сиңа җылы мөнәсәбәт. Ананасын, мәхәббәтен күреп, хәзергә әйтмитер. Соңыннан сөйләрбез дип, без әйттермәдек аны. Әйе, менә без шулай утырып, сөйләштек, киңәштек тә менә шундый фикергә килдек. Белмим, кызым, без дөрес эшләдекме, юкмы, анысын әйтә алмыйм. Димәк, минем тормышымны сез хәл иттегез. Ә бит минем тормышым туганнан бирле ялган икән. Кызым, ник шулай дисең? Ә мин синең белән бөтенләй сөйләшмим. Кызым, әтиең белән алай сөйләшергә хакың юк. Ул синең өчен нәрсәләр генә эшләмәде. Нәрсәләр эшләде соң ул минем өчен? Ул хәтта мине дә алып кала алмаган. Нәрсә сөйлисең син, балам? Ничек алып калсын ул аны? Аннан алып калып буламыни? Ансында синең өчен эшләнгән иде. Сиңа иптәшкә бәби алып кайтабыз дип хыялланганнар иде. Нәселдән килде ахыры ул. Синең дә әниң. Әниеңнең әнисе дә. Шулай китеп барды теге дөньяларга. Эх, шулай буласын белгән булса, Нинди дәвәни? Бу дәвәни синең хатының түгелмени? анысы да минем хатын. Һәр берсенең икешәр хатын. Барысы да ничек буталган. Сез кемнәр соң миңа барыгызда? Әллә сез мине детдомнан алдыгызмы? Ә бу әкиятне, буларны бөтенесен уйлап чыгардыгызмы? Кызым, син минем кызым. Бердән берем. Әгәр дә мин синең алдында гаепле икәнмен, гафу ит. Барысына мин генә сәбәпче. Әниеңнән мин малай алып кайтуны сорадым. Юк, Шамил. Син үзеңне гаепләмә. Язмыш эше бу. Әйе. Язмышлардан узмыш юк. Узмыш юк шул, җаныем. Менә мин чынлап та Дилбәр алдында гаеплемен. Шулай да ул исән чакта без аның белән аңлашырга өлгердек. Мин кылган гынахларым өчен аннан гафу үтенергә өлгердем, ичмасам. Ул мине гафу иткәндер дип уйлыйм. Әллә үз балам булмаганга күрә. Әллә Дилбәр алдында гаебем булганга күрә. Сине кечкенәдән үк бик яраттым, үз кызым итеп күрдем. Балам, әгәр дә мин синең алда гаепле икән, гафу ит мине, балам. Ник сез барыгыз да миннән гафу үтенәсез? Аннан миңа җиңелрәк дип уйлыйсызмы әллә? Я, миңа хәзер нишләргә инде? Кызым, мин сөйлим әле. Әтиең белән танышканнан соң, ә безнең танышу да шул ялгызлыктан башланды буга инде. Ул да ятим үскән, мин дә балалар йортында тәрбияләндем. Шуңа күрә бер-беребезгә тартылганбыздыр инде. Менә шул, әтиең белән танышканнан соң, көн сайын сезгә йөри башладым. Сине ничек кенә үземә яләштерергә белмәдем.
Сен шундый кире, үз сүзлейдің. Мен хәзер дә кире, үз сүзле. Бір вақыт шулай, уйный ардым. Мен сені алдыма яткырдым да, шешлеріңнен сыйпый бишек жырын жырладым. Сен шундый изреп, йоклап кеттің. Шундый кішкене сабый идің. Шул минутта мен, бу минем үз қызым. Мен аны бір кімге дә бирмим дидем. Хәтерлисеңме син? Нигә син тагын бер бәбий алып кайтмыйсың? Миңа иптәш булыр иде дидең. Мин сиңа бары тик сине генә яратканга дидем. Һәм бу чыннан да шулай. Ничек кенә булмасын, син минем үз кызым. Күз нурым булып калачаксың. Кызым, Зөлфиям. Әни, сен мине барысы өчен дә гафу ит мине, әнием. Сен мине, бары тик минеке генә. Әтием, син дә мине гафу ит. Сез барыгыз да минем иң якын кешеләрем. Мин сине сөяргә әзермен, хыялда табылган үз ярым. Бу җиргә матурлык чәчәргә, сөелеп яшәргә туганмын. Сөелеп һәм сөеп яшәргә. Галәмнәр чигендә адашып, калма син бураннар артында. Кил монда яныма җиргә төш, йолдыздай бергәләп балкырга. Назлы җир булып мин таңнарда